М-12 трассасы нинди булыр? Татарстан транспорт һәм юл хуҗалыгы министрлыгында юлны проектлау һәм төзү мәсьәләләре буенча фикер алыштылар. Эшче төркем вәкилләре Мәскәү, Түбән, Новгород, Казан шәһәрләрен тоташтыручы трассаның нинди этапта булуын сөйләде. Хәзергә 80 чакрымнан артык юл салынган. 142 километр озынлыктагы трасса 2 этапта төзелә. Шәһәр халкын борчыган мәсьәләләр турында да фикер алыштылар. Булар тавышны бастыру җайланмаларына, урман паркларны яңартуга да бәйле сораулар. Яшелләндерү, агач утырту буенча акцияләр дәвам итә. Әлемне җәй көне һәм яз көне күтәрелә бик күп сораулар бар иде. Безнең күп региональ жоллар, местный жоллар, авыр машиналар белән изелеп беткән иде. Безнең строительләр шушы бөтен жолларны тәртипкә салды. Бүген инде ремонтланмый калган жоллар юк дип әйтергә кирәк. Шуны да әйтергә кирәк, безнең төзүчеләр зур жол кырыендагы вакытлыча төзелгән жоллар буенча эшләп баралар. Инде хәзер авыллар арасында йөри торган жолга зур машиналар чыкмый. Эшләр план буенча бара. Әйтик, бүген җир эшләре тәмамланып килә. Бүтән 7-8 этаптагы җир эшләре уже 95-98% тәшкил итә.